Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. 8-нче Бөтен дөнья татар конгрессы съездына багышланган матбугат конференциясе узды. 5 елга бер тапкыр үткәрелә торган съезд һәр вакыт үзенчәлекле булып уза. Нинди генә съездны алма, ул һәр вакыт юбилей елы була. Быел да Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгына туры килә. Үткән съездларда 1000 кеше катнашса, быел беренче тапкыр 1500 катнашучы була. Шул сәбәпле үткәрү урынында алмашынды. Ул Илһам Шакиров исемендәге концертлар залында булыр дип көтелә. Съезд Милли шура аның рәисе һәм урынбасарларын сайлау нигезендә үтә. Съезд онлайн рәвештә дә катнашырга мөмкин. Бүгін күнде үзенең мөмкинлекләре нигезендә 37 илдән безнең делегатлар һәм шәрәфле кунаклар килә. Тагын әйтәсем килә инде, безнең үзәкләр һәм диаспоралар чит илләрдә 45 илдә. Менә шу 45 илнең 35-е илдән безнең делегатлар һәм шәрәфле кунаклар булачаклар. Ислам динен кабул итүгә 1100 еллык булгачтан безнең инде төп чара ул Болгар җирендә үтте. Шуңа күрә без татар, мөселман, ислам динендә буларак һәрбер килгән кунакка шушы елны Болгар җирендә барып, анда дуга кылып, безнең тарихны искә төшереп, анда булу зур бәхеттә, зур мәгънәдә һәм инде бурычта.